Акчарлак сәламәтлендерү лагере балаларны кабул итәргә әзер диярлек. Территориясын районның төрле оешмалары җыештырып чыгарган. Корпусларда шулай ук тәртип. Кечкенәләр өчен планлаштырылган яңа корпусның төзелеше дә ахырына якынлаша. Видите, уже практически готов корпус на 90%. Осталось там косметические, так скажем, доработки, установить плафоны, сантехнику. Можем принимать детей. Все подключенные к воде, канализации, с электрическим отоплением. Беренче смена инде 9 июньдә башланачак. Барлыгы җәй эчендә лагерь 5 смена кабул итәчәк. Первая смена будет звездный десант для детей, находящихся в трудной жизненной ситуации. И последняя смена тоже будет звездный десант, в середине смены стационарные. Также отдел по делам молодежи занимается отдыхом детей на Черноморском побережье. И желающие могут обращаться. Мы можем организовать отдых ваших детей на берегу Черного моря, в Анапе, поселок Витязево, в Туапсинском районе, поселок Шепси и в Республике Крым. Шулай ук җәйге каникуллар башлану белән Питрәч районының 16 мәгариф учреждениесендә мәктәп алды лагерьлар эшләячәк. Анда 1-дән 5 сыйныфка кадәр 434 бала ял итәр дип көтелә. Июльдә хезмәт һәм ял лагере старт ала. Алар 8 мәктәптә эшләп, 7-8 сыйныфта укучы 200 баланы кабул итәчәк.